Юкка түгел. Әйе, бу Җырдагыча юкка түгел икән. һәм юкка түгел, менә сез шулкадәр матур эшләмәләрегезне алып килгәнсез. Менә безнең инде ВКонтактеда Булгар радиосының рәсми төркемендә туры эфир бара. Карагыз әле, нинди матур монда бу брошкалар, әйме. Аннан әле төрле сумкалар, менә милли бизәкләр белән эшләнгән. Бу бит инде трос алып кына милли бизәк дип кенә тотынмыйсың. Ул синең калбиңдә, күңелеңдә булган бит инде, әйме. Күп уйландыгызмы? Сез балалар бакчасында эшләгән кеше, әйме, һәм менә күңел белән барбанга тартылгансыз. Әгәр дә тарихка күз салсак. Тарихка күз салсак, без әлбәттә инде өйдә чынлап торып татарча сөйләшеп үскән балалар. Без үзебезнең ул күңелдә, ул безнең йөрәктә, без аны берничек тә башка күз алдына китерә алмыйбыз. Әлбәттә безнең күңел үзебезнең бизәкләргә тартыла. Biz шуларны күрәбез, шуларга таянабыз. Ул һәр кешенең үзенең милләтендә үзенең бизәге тора торгандыр инде, күз угында. Без аны башкача күз алдына китерә алмыйбыз. Ә менә монда килгәндә инде, менә хәзер маркетинг, татар бизәге популяр дип әйтә торган түгел. Татар бизәген biz үзебез ничек яраткан өчен эшлибез. Теге тарату дип кенә түгел. Һәм аны кара ничек матур килеп чыкты. Кара кешегә дә ошый икән бу. Менә моны эшләсәң, аны яраталар икән дигән уй белән генә без дәвам итәбез. Фәкать аны халык алганга күрә генә ул дәвам итә. Ул кешегә кирәк булган өчен генә. Менә без генә эшләдек тә, безнеке генә таралды түгел, аның белән шөгыльләнүчеләр бик күп. Һәм шундый матур сәнгать эшләр бар, шундый матур эшләүче мастерларыбыз безнең, менә осталарыбыз бар. Һәм монда акчага гына, нидә булса анда кәсепкә генә бәйләү һич мөмкин түгел. Күңелдә булса гына була. Әйе, тапшыруыгызга туры да килә, күңелеңдә, күңел көзгесендә булса, син инде эшлисең аны, әйме. Һәм шунысын әйтәсе килә, сез сонны куймыйсыз. Сез менә эшләм, әгәр илһамыгыз юк икән, сез бу көнне бөтенләй эшләмәскә мөмкин. Аны катам була әйбергә. Акча эшләү дигән әйбер юк сездә. Аны инде ачуланалар да. Ничек инде сез бүген юк, ни өчен сезнең бүген кибетегез ачык түгел, ни өчен сезнең бу әйбергез һаман юк. Алар инде безне һаман да уйлыйлар, ул нидә булса, нигә конвейерга салынган эш дип. Юк, көне белән без бит инде ирем белән эшлибез, Фәрит белән эшлибез. Һәм көне белән аның кәефе булмый икән. Юк, мин моны эшләмим әле, минем менә күңелем шушы әйбергә ята дип, ул үзенчә икенче төрле әйбергә тотына, яки анда мин бөтенләй ул эшкә тотынмаска мөмкин. Күңел белән эшләсәң генә әйбернең нәтиҗәсе була. Әгәр дә син анда кирәк өчен генә тотынасың икән, 45 тапкыр әле төзәтәсең син аны. Әле ул килеп чыкмый, әле ул эшләгән, безгә бирелгән әйбер гомумән ятышлы булмаска мөмкин. Шуңа күрә ачулары килсә дә заказ алмыйбыз без дип әйтәм инде мин. Чөнки теге кеше, биргән кеше икенче төрле күз алдына китерә. Шаккаталар инде буларга нәрсә, акча кирәкми икән дип. Ничек эшләмисез инде диләр. Не, юк, алай түгел. Менә күңел биреп эшләсәң генә, аның инде ахырдагы әйбәт була. Әйтегез әле, менә балалар бакчасында эшләдегез дисез, әйме. Китү авыр булдымы балалар? Авыр булды. Авыр булды. Менә шундый тормыш инде ул. Мин үзем янәшә балалар бакчасында эшләгәнлек дәврендә без янәшә шушы эшне алып бардык ирем белән, эшлибез, тырышабыз. Һәм бер вакыт улим ничектер шундый хылык инде миндә. Бер эшне башлыйсың икән, аны төгәлләп бетергә кирәк. Сыйфатлы итеп эшләргә кирәк. Әгәр дә икенче эш аксый башлый икән, анда инде уйларга кирәк, приоритетны кая куярга. Кайсысын кирәгрәк дип саныйсың. Әлбәттә балалар бакчасында анда инде тырышып эшлисең. Ничектер менә шул өлкәне инде син өйрәнеп бетергәннән соң икенче эшкә күчәсе генә килде. Менә шундый гына алыш булды. Әлбәттә, мин бик сагынам анда эшләгәнне. Чөнки балалар бакчасында эшләү, мин аны гомер буе әйтәм инде. Тәрбиячеләр, алар анда ул өлкәдә эшләгән кешеләр, алар русчалатып әйтсәм дә универсальный солдат шикелле, алар бөтен өлкәне дә белә. Алар җырлый да, бии дә, уйната да, җыклата да, ашата да, алыштыра да, тәрбияли дә. Алар шуны хәтлек затлар, тәрбиячеләргә мин гомергә менә баш иям. Мин дә шул фикердә, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен дим, чөнки 3-4 яшьлек бала, ул синең балаң әле, әйме. Алар ничә анда? Аларны карарга кирәк, аларның һәрберсенең характеры, әйме. Калак тотып ашарга өйрәтәләр. Кайчакны идә булмаган әйберне алар төшендерәләр, икенче төрле булалар, алар икенче төрле затлар, һәм алар һәрвакыт иҗатта.
Шуңа күрә миңа анда иҗат эшендә алып барырга, анда эшләү дә җиңел булды. Әмма ләкин инде безгә барыбер дә үсәргә кирәк. Халык күп итеп сорый башлады. Күргәзмәләргә йөри башладык. Әгәр дә эшем аксый икән, миңа анда инде кирәк түгел, урынны башкаларга биреп китә белергә дә кирәк. Һәр вакыт дөрес юлны үзеңчә мин дөрес юл сайладым дип уйлыйм инде. Менә шул вакытта мин сайладым әлегә шушы эшемне. Ә киләчәктә ничек буласы мин әлбәттә белмим. Тормыш шусы белән кызыклы. Миңа менә бүген ошый, мин бүген бәхетле шушы эшем белән. Менә гомумән хатын-кызга илһам чыганага кирәк әйме. Менә кемдер ана без сезнең белән әле тапшыру башланганчы сөйләштек. Кемдер җырда күрә, кемдер менә иҗатта күрәсез. Гомумән шул бер иҗат инде ул, ләкин юнәлешләре төрле дидек әйме. Кемнәрдер менә токмаш кисә дидегез, кемнәрдер тагын нәрсә эшли әйме. Бу илһам чыганагын табу мөһим. Хатын-кызның һәр бер хатын-кызга Аллаһ Тәгалә аны салган дип аңлыйм мин. Кемдер бик яхшы пешерүче, кемдер җырлый, кемдер сөйли, кемдер яза, иҗат итә. Иҗат үзе бер менә шундый зур бер сәләт дип аңлыйм мин. Шишмә шикелле алар төрлечә уже менә төрлечә чагыла хатын-кызларда. Иратлар бит инде алар икенче төрлерәк, алар менә аучы шикелле, алар хамында шул нәрсә булса табы, безнең тормышны яхшыртырга күп эшлиләр. Ә хатын-кыз инде аны бизи. Менә бизәргә тиеш, кемдер чигә, кемдер тегә, кемдер әйтәм бит пешерә. Һәр хатын-кызда бар ул. Һәм шуннан рәхәтлек аласыңдыр әле, иң мөһиме, әйме. Әлбәттә. Әнидә булу бит инде үзе бер сәләт. Иң зур бәхеттер инде ансы. Иң зур бәхет. Кемдер анда менә матур сүзе белән дәген терелтә кешене. Ул табиблар дагын бар. Ул бит без бит җан белән тормыш итәбез. Гел акыл белән генә булмый. Әгәр дә без акыл белән генә эшләсәк, безнең күңелебез нәрсә белән туена аннары. Менә шул яңа карага кирәк. Монда инде чигеп кемдер тынычланган, ул бит инде гел әйбер сатыр өчен генә эшләмисең, тынычлану өчен дә эшлисең. Лилия, менә без әйттек бит әле күңел өчен җан дидең, әйме. Мин сезнең бер язмагызны караган идем. Менә сез анда үрнәк буларак күрсәттегез инде. Без һәрберебез дә бу дөньяга тигез булып яратылган. Ләкин күпмедер вакыттан соң кешеләр кешене бүлә башлый дидегез, әйме. Менә бу темада сезне бурчы булып чыга бит инде. Бурчы. Аны ул темага кирип китсәң, шуннан дагы һәр кеше бу дөньяда яшәргә хукуклы. Үзе ничек итеп белән Аллаһ Тәгалә яраткан. Һәм ничек инде без Аллаһ Тәгалә яраткан кешеләргә битараф була алабыз. Ничек инде без аларга төрлечә карый алабыз. Өстән аска карарга мөмкин безгә. Без бит инде бөтенебездән кешеләр. Безнең төс кыяфәтләр генә аерылырга мөмкин. Әмма ләкин безгә барыбызга дагы йөрәк салган кебек җан биргән бит инде Аллаһ Тәгалә. Менә шул үзеңнең җаныңны, матур сүзеңне һәм дөньяга карашыңны ямсызләмичә, һамандагы нидә булса агымга ияреп китмичә, әзрәк күңелеңне баетырга дагы шуның өстендә эшләсәң, без яхшылыкны күбрәк күрә башлыйбыз, кешеләр дә тигез күренә башлый дип аңлыйм инде мин. Менә кешеләрне барыбер дәген без кем инде? Без менә кем? Безгә Аллаһ Тәгалә генә бәя бирә ала. Без берничек тәгән кешегә нидә булса бәя бирә алмыйбыз. Һәм аларны нидә булса тискәре ягын әйтә алмыйбыз. Ул шундый, ул мондай дип әйтә алмыйбыз. Әзрәк усалрак дөнья дип әйтәме соң инде. Кешеләр дә шуңа карыймы? Бар, андый өлешләре бар. Инде андый кешеләр шырамасын инде. Ул кеше дәгән тик тумалга усалламаган бит. Аны нәрсәдер рәнҗеткән бу дөньяда. Менә кеше үзендә ниндидер рәнҗеш, нидә булса үпкә саклап йөри икән, ул аны көзгегә чагылдырган шикелле чыгара. Менә шундый көзгеләребез әзрәк булсын өч, без матурлык тарату өстендә эшләргә тиеш, югалтмаска тиеш. Әйе, тормыш сындыра, әйе, авыр моментлар күп була. Әйе, менә тормышка карыйсың, ник менә булай булды, нәрсәгә миңа шулай дип әйтте инде ул дигән моментлар була, әлбәттә. Менә шул вакытта югалып калмыйча, үзеңә нидә булса һөнәрең булып, шуңа бер кирип китәсең икән, менә шул һөнәрең сине коткарып та чыгара. Менә шул илһам чыганагы дидек инде. Илһам чыганагы гына коткара, менә шундый моментларда. Шуңа күрә һәр вакыт кеше эзләнегез. Әгәр дә сез бүгенге көндә үзегезне тапмагансыз икән, менә моны эшләп карагыз. Юк, бу килеп чыкмады. Әйдә менә моны эшләп карыйм әле. Әйдә мин бүген ипи пешереп карыйм әле. Әйдә мин бүген чигеп карыйм әле. Әйдә бүген театрга барып нәрсә булса тыңлап
яки ишетеп кайтыйк әле, күреп кайтыйк әле. Кеше шуңа күрә аралашып яшәсә, менә бүгенге көндә минем арамда шундый якын дуслар. Һәм алар үзләре килеп чыга, Лилия, әйдә, булай дигән, әйдә менә шулай итеп карыйк әле дип. Алар минем хукымны беләләр һәм алар үзләре үк тәкъдим итәләр инде миңа. Шундый рәхәт, күңелемә. Сез тиз башлыйсыз инде бөтен эшне дә, менә теге әгәр дә озак уйлап йөрсәң, нишләргә икән дип. Тәвәккәллек Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән, ул бер ничек әйтим инде. Тәвәккәллекне ярата, Аллаһ Тәгалә ярата тәвәккәллекне, һәм ул аларга ярдәм итә. Шундый сүз бар. Курыкканга ул юлларны ябып тора дип әйтәләр. Менә шундый русча да әйтелә инде ул. Иртәгә калдырмаска дисез инде сез, әйме? Юк, төрле вакыт бар инде, уйлап йөрисең инде ул. Туктале, менә аяк тартмаган көннәр була инде, аны гелтеге уйладың да эшләдең түгел, аның өчен инде уйларга кирәк. Мин инде гомумән үземдә авыр кеше дип саныйм, ул якка озак уйлап йөрим. Әмма ләкин инде башыма бер фикер килгән икән, күңелемә шундый матур әйбер салынган икән, хәзер мин шуны ишетергә өйрәнеп киләм. Менә күңелгә булган икән, димәк аны Аллаһ Тәгалә салган, һәм аны ничек тә булса тормышка ашырга кирәк. Күңелеңне ишетә белергә өйрәнүдән кирәк икән. Менә шул моментларында хәзер үземдә тоям. Без менә бүген күңел турында бик күп әйттек, тапшырыбызда күңел көзгесе дип атала, әйме? Менә бармы тормышта сезнең менә бу нишләп булай шулай булды икән дип үкенгән чаклар? Һәм аны төзәтә аласызмы сез? Бәлки төзәтә алмый торган чаклар? Ялгышлыклар әлбәттә була, үкенгән вакытлар була. Һәм мин инде ул үкенгән әйберләремне Аллаһ Тәгалә алдына килеп баскач кына аның белән хәл итәм. Иң беренче аның белән генә хәл итәсе, кайда ялгышлык эшләде, ни өчен булай булды дип. Әгәр дә аңлап җиткезәсең икән, менә шуны кабатламаска гына без мөмкин. Һәр кешенең андый вакытлары була торгандыр инде ул. Үзеңә ошамаска иң мөһиме эштән, аннан соң бөтенләй бетәсең бит инде. Бердәген үзеңә бәя бирмичә йөреп булмый бит инде ул. Анализ дигән әйбер бар. Ул кайткач, йокларга яткач тагын төннәрен буе ул уй керә икән. Ни өчен менә булай дип, анализлау дигән булырга тиеш һәр вакыт кеше. Ни өчен менә бу кеше миңа булай булды соң әле? Кеше бары үз өстендә эшләргә тиеш инде ул. Ул без идеаль түгел. Беребездәгән. Без шуңа күрә омтылабыз бит инде. Аны эзлибез төрле юнәлештә. Biz аны Аллаһ белән сөйләшеп эзлибез, кеше белән аралашып эзлибез. Нидә булса фикерләр. Мин тудым да, менә мин шушындый дип йөрсәм бу дөньяда, син бөтенләй төпкә төшәсең. Чынлап та бүген инде менә шундый фәлсәфи темаларга да кирип киттек сезнең белән. Шуны гына өстәп әйтәсем килә, безнең иң якын, иң кадерле әни кебек кешебез бар, Тәнзилә абыстай бар. Әйтә инде ул менә кайчан кермә, ул яшьтә инде ул бик 80ләп. Кайчан кермә Коръән укый, менә укый. Мәйтәм Тәнзилә апа күпме беләсең инде, яттан һаман укый бит инде. Көн саен өйрәнергә кирәк, көн саен укырга кирәк. Менә көн саен укып та гына әле ул башка менә теге төшенеп, гел яңа хәрефләр, яңа юллар ачылган кебектер дип күз алдына китерәм инде мин аны. Һәм яңача ишетәсең. Мин менә бүгенге тәҗрибәм белән хәзерге вакытта шулай уйлыйм. Иртәгә мин икенче тәҗрибә белән шушы әйбергә икенче төрле килергә мөмкин. Шуңа күрә һәр вакыт 10 ел элеккә монда, 15 ел элеккә кайтып, үзеңнең барыбер дәгән эшләреңә, нидә булса, юлларыңа бәя бирергә кирәктер дип уйлыйм. Менә бәя дигәннән мин беләм, халык сезнең инде халык иң мөһиме яратты, менә ул сезнең мендәрләрегез, хәтта мин беләм Америкада да бар. Бу чит илләрдә, бар, әлхәмдүлилләh. Яратып, хәтта ул ялгышмасам дәүләт дәрәҗәсендә сезнең мендәрләр бар бит. Иншалла, бар дип беләбез инде. Мин менә шулай бар, монда бар. Ул түгел бит, ул булсын гына ул, кайда булса чагылсын, аннан рәхәт алсыннар. Танылар инде сезне, чөнки үзенчәлегез бар. Йөземегез нәрсәдә дип уйлыйсыз? Башкалардан хәбисин конкуренция барбыр. Нәрсәдә дип әйтә алмыйм, бик оста, үтә дә шакката торган эшләр бар, әлбәттә. Миңа килсә, сез башкалардан нәрсәсе белән аерыласыз дигән. Мин әйтә алам, моны мин горурланып әйтә алам, бездә бәяләр иң түбән, мәсәлән. Шулай дисез инде. Әйе, халык ала торган булсын. Ул кайда булса, күргәзмәдә кибет түрендә генә шундый кыйбат бәядә торга тиеш түгел дип аңлыйм мин әйберләрне. Буланың әлбәттә үзенең сатып алучысы. Һәм шуның белән генә тарала ала ул кешегә. Бөтен кеше аны алырга мөмкинлеге булсын.
Лилия, менә хәзер безнең мөмкинлекләр шундай минем күрсәтәсе килә. Радиодан тыңлаучылар әлбәттә күрми, ләкин менә сез әгәр видео күрсәткәндә кулыгызга алсагыз, менә ул шигүле бер гаҗәеп сәнгать әсәрләре инде менә хәзер сезнең янында бик күп күрсәтергә безнең тыңлаучыларыбызга. Әйе, менә хәзер тотып торыгыз әле, ярый, һәм видео күрсәткәндә минем шундай күрсәтәсе килә, бәлки сез булышырсыз. Менә инде бу әйберләрне нинди илһам чыганага бу әйберләрне ясый ала диясем килә минем. Лилия, сөйләгез әле, үзегез тотыгыз, үзегез сөйләгез. Моны безнең Фәрит эшли. Менә мондай сумкаларны дип әйтегез. Сумкаларда бар, анда мендәрләр дәгем бар. Әлбәттә, Фәрит кенә дип әйтеп булмый инде. Гаилә белән без моңа тотынабыз. Монда минем улымның да кулы кергән, минем дә кул кергән. Әмма аның бөтен технологиясын ул бик оста башкара. 40 төрле кеше кирип, нәрсәдә булса эшләп чыкканчы, мультфильмда теге хатка төрлечә язып чыккан кебек булмасын өчен, әлбәттә, эшләр бер кулны яраталар. Һәм алар аңа ияләнгән инде. Шуңа күрә ул икенче төрле булып чыга. Без аны илһамланып, төрле төстән дә эшлибез. Менә буны тоташтырып карыйк әле. Булай итеп карыйк, булай эшләп карыйк әле дип килеп чыккан әйберләр аларга шундый максатта куелмый инде менә. Кеше шата дип анарсын сөйләбез әле без аңа. Кара шатып алдылар дип. Менә алкаларга ничек кирип киттегез? Алкаларга мин күргәзмәләрдә күп йөрим. Янәшә басып торган кызлар бар, алар осталар бар инде. Бик менә Лилияның эшләрен яратам мин, ул дизайнер дагы, аны карыйм. Ризаның эшләрен бик яратып карыйм, һәм сокланам. Эшләп карыйсы килә бит. Моны эшләп була микән, юк микән дип 3D принтерлары алып, хәзер менә шушыга махсус бизәкләрне үзебез чыгарабыз, без һәм эпоксидный смола дип әйтәбез, инде шуның белән агызып, шулай итеп матур итеп бу әйберләрне эшләргә тырышабыз. Хатын-кызлар каяда булса читтән эзләп түгел, үзебезнең милли бизәкләрне заманчалатып илеп куйсалар барыр да ничектер матурланып, затланып китәдер кебек. Үзем дә өйрәнеп киләм шул әйберләрне хәзер кулланырга. Хатын-кызны биздиләр. Мин үзем дә шундый тәтәйләрне бик яратам инде. Шулай бит. Менә бик килешә дә. Сыкланып карап утырам. Менә бу матур брошкагызга сезнең гомумән шуны киясең икән, тогасың икән дип әйтгәндә, синең татар кызы икәнеңне күрсәтеп тора дисәм, бәлки ялгышамдыр. Башка милләт вәкилләре дә тога дип беләм мин хатын-кызлар, әйме. Беләсезме ничек ул? Менә һәр чит илдә карыйсың, хәзер бик күп бит инде безнең социаль челтәрләр, чит илдә ничек яшәгәннәрен дә күрәбез, һәм башка милләт кешеләре ничек гурурланып үзләренең әйберләрен киеп йөргәнен күрәбез. Ул аларга затлылык өсти. Үзенең тарихын хөрмәт иткән кеше ул гомумән икенче төрле күренә. Бу әйберне тагып матурланып йөрү генә түгел. Ул үзенең милләтен килеп чыгышын белән горурланып йөрү. Ул аңа әллә ничә баскычка күтәрә кешене. Ул ничектер каядыр нәрсәдер чит илдән килгән әйберне тагып йөрмәй. Син татарлыгың өчен горурланасың булып чыга бит инде монда, әйме. Әлбәттә, үзеңнең тарихыңны белгән булып чыгасың. Син гыйлемле кеше булып чыгасың. Затлы кеше буласың. Хәзер кеше белән без шундый вакытка эләктек. Бөтен кеше интернетка кирип китте дигән, хәтта җөмләләрендә кыскартып кына яза торган. Һәм аралашу җитми башлады. Менә һәм шул вакытта аралашасы килгән, фикерләшәсе килгән темалар бик күп. Һәм кешенең шул вакытта кыяфәтенә генә карап тагын ул кешенең нидер нинди кеше икәнен күрәсең. Менә аның белән нинди темага сөйләшергә мөмкин бар икәнен ничектер чамалыйсыңдыр кебек инде. Менә барыбер дәгән бар ул киемгә карап каршы алу дигән бер бар. Карыйм әле, менә алка һәм сез менә таккансыз бит әле. Бунда үзегезнеке инде ул, үзегез ясаган. Чылап, үзең такканда бигрәк горурлык хиссидер әле ул, әйме барыбер теге. Бүген горурланып килдем. Шуннан әйтәм. Мен әйтәм, килешә икән, миңа дагы яратып кидем. Үзеңнең эшеңне яратканнан соң гына кеше сиңа икенче төрле карый. Без аны һәр эшебезне, мендәр булсын, алка булсын, чулпы булсын, чәчкә чулпыларда ясый, яратып биргәндә генә ул кеше яратып ала. Аны сизәсең бит. Хатын-кыз гомумән сизгер була ул. Сизелә. Син кул җылыңны биреп эшләгәнсең икән, ул аны тоя. Шулай бит. Хатын-кыз гомумән бер-берсен тоя ул. Алар менә шундый затлар. Аны хатын-кыз әле үзе бер-берсен өйрәнеп тә бетерми. Хатын-кыз кирәк диләр бит, сынапта дөрес ул. Менә ничектер әз генә булса дагы аралашып, кайдагын көлешеп, ничектер бергә елашсаң да, бергә утырып чәй эчсәң дә, күңел ачсаң да,
хатын-кызны барыбер дәген ул ничектер тулландыра икән. Менә сез энергияны каян аласыз? Нәкъ менә шундый очрашуларданмы? Әйе, мин дусларымнан алам. Дуслардан алам. Иң беренче мин намазлыктан алам инде. Намазлыкка баскач Аллаһ Тәгалә бирә, күңелгә сала. Күңелдән соң менә Аллаһ Тәгалән сорыйсың, янәшәмдә яхшы кешеләр булсын дисең бит инде, телисең. Теләкләр бит Аллаһ шуңга аша. Аны сорасаң, бөтен әйберне бирәм. Әйтәләр бит, ботинка бавыз үсә, сырага кирәк. Аллаһтан дип инде, бары җаен таба, мөмкинлеген бирә. Әлбәттә мин дугалардан алам. Энергияны без каян булса, әллә каян алып йөрмибез. Аралашу инде безгә бирә. Чынлап та нидә булса, кәефне. Кәеф ул. Энергия шул кәеф белән бәйледер дип аңлыйм инде мин. Шул ук кояш чыкса да рәхәт булып китә. Без бит инде менә барыбер шундый итеп яратылган кеше, аның хәтере кыска. Әле мин ярый әйтәм, ярый әзрәк хәтер кыска икән әле. Менә әзрәк вакыт үткән саен бөтен начарлык юкка чыга бит. Истә кала менә шул ук бәләкәй чакта ашаган туңдырма тәмедәген телдә тора, хәттәки менә шулардан искә төшерә, рәхәтлек бирә. Без бит бәләкәй чакта елаган, анда тез башын канаткан вакытларыбызны искә төшермибез. Алар онтылган була инде ул. Чаклар котлаштырып искә төшә киреңне. Бер мөгъҗиза инде бу карасаң. Кичәдә уйлап утырам, ничек тегә башладым әйтәм, белмим, хәтерләмим. Мин хәтерлим, шуны ул вакытта әйберләр юк, әни алып кайтты пачкасы белән носкилар. Элек каяндыр астан гына анда алып бирә торганнары. Әни алып кайтты, шунда матур алсу төстә носкилар. Минем тегәсем килә, кочы бар. Әйе. Әни эшкә киткәнен карап торып, мин инде әлбәттә ул носкилардан матур итеп муеннарын кисеп, кырыйдан җиңнәрен кисеп, матур итеп курчакларга киемнәр тигеп куйган идем. Әнинең ачулангандыр инде, истә түгел. Курчакларга матур күлмәк булган истә. Менә гел шулай итеп Носки ул вакытта кытлык булгандыр инде. Кытлык инде, әни инде бик дулады инде, ул вакытта, ну, заманасы шундый бит инде аның. Калган бит матур күлмәк теккән. Әйе, берсендә инде кулыннан кашын алды, әнинең шундый матур безнең бик матур күлмәге бар, аның чәчәген кисергә кирәк иде. Миңа тиз генә әле ярый тутып калды, әнием бердән бер матур шундый тиктергән күлмәге бар. Әле сез менә истә дигәндә миндә хәтирә ягардаймы? Мин шоршауларын кисә торган булам. Мин тегүче түгел. Шулай иҗат кешесе, ләкин кошчы белән мин инде менә шул фотолар, кызганыч фотолар кисә торган булганмын инде фото альбомда һәм шоршаудагы менә шул теге матурлыкны кисә торган булган. Мен шул булган инде хәтирә. Менә барлык нәрсәгә килеп бәйләнә бит инде ул. Һәрбер әйбернең үзенең сез әйткәч менә. Әйе, менә шул пазл шикелле җыела, бөтен детальләр тормышта даган шулай дип күз алдына китерәм инде мин. Нәрсәдә булса ясыйсым килеп йөргән инде ул вакытта да. Әйе. Без рәсем ясыдырым. Китапларга гел әти яп аткан библиотекада әти бик каты укыдырый безнең әти гомер буе китап укыды. Әти инде сызак күрмә дип алып кына куя. Барыбер мин аны алып инде бер кырыйнан нәрсәдә булса ясап куясым киләдер инде. Рәсем ясыдырым, рәсем ясадым ансы. Натур ясыйм. Шул килгән инде сезгә барыбер. Бизәкләрен дә бит әле үзегез ясыйсыз барыбер бит инде. Ясыйбыз, тырышабыз. Әйе, барысы да. Лилия, вакыт шулар узды да китте, шундый сөйләшә сүзләр дә күп иде, ләкин менә иң-иңнәрен без сөйләшергә тырыштык сезнең белән. Мин сезгә иҗат уңышлары телим. Әле менә Алла бирсә Казанда да күребез дип уйлыйбыз сезнең кибетләрегезне. Иншалла, амин, шулай булсын. Алла бирсә җиңел генә эш түгел, ләкин инде сез саба аякларыннан инде Алла бирсә килеп, гомумән менә шул Лилия Вафина исеме яңгырар дип ышанып калам. Амин, исендә түгел. Менә бу эшләр югалып калмасын дигән теләктә. Һәм аны кешеләргә җайлырак булыр шушы. Әгәр дә без Казан тирәсендә булсак, җайлырак булыр, алар өчен дип әйтәсем килә. Чөнки таралса бик рәхәт инде. Исемдә түгел, әйберләребез таралса. Иң мөһиме шул. Татарлык, шул татар рухы, милли рух яшәсен дигән теләктәшлек сездә. Әлбәттә, аларга рәхәтлек бирсен, күңел җылысы бирсен. Дугалы мендәрләребез бар. Әбиләр миңа язалар, шуңа ятып торган баш авыртуы бетте дип. Ул аңа түгел, ул аңа күңеле белән ята, ышанам, менә ничектер шулай бара. Менә шундый җылы мөнәсәбәт белән генә тормыш матур бара, җайлы гына бара, авырлыкларын тула. Әйе, бик матур сүзләр әйттегез, чынлап та. Авырлыклар бар, ләкин алар онытылсыннар. Менә үзебезгә булган рәхәт әйберләрдән файдалана белергә кирәк, иң мөһиме. Амин, күрә белергә, алга чабып түгел. Менә бүген рәхәт. Менә бүген сезнең белән сөйләштек. Без баедык.
Күпме тыңлаучыларыбыз хәзер инде Иншалла инде. тыңлады һәм ВКонтактеда карарлар дип уйлыйм. Рәхмәт очрашуга килгәнегез өчен. Бик рәхмәт чакыруыгызга, барыгызга да имин, бәрәкәтле көннәр, буйыкмагыз. Бүген бездә кунакта Саба Мендәр остаханәсе җитәкчесе Лилия Вафина булды. Тапшыруны мин Наилә Гыйбадуллина алып бардым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.